Быелгы һава торышы башка елларга караганда күпкә аерыла. Россия Федерациясе гидрометеорология үзәге җитәкчесе Роман Вильфанд сүзләреннән аңлашылганча, җәйнең бу рәвешле торуы глобаль җылылыкка бәйле икән. Экватор һәм кутыплар арасында температура аермасы кимү нәтиҗәсендә һава торышы шундый үзгәрешләр кичерә. Кызганыч, мондый җәй алдагы 10 елда гадәти хәлгә әверелергә мөмкин икән. Синоптиклар шулай дип куркыта. Тик алайда күптән көтелгән кояшлы көннәр нуратлыларны сөендерә. Кояш килүләре безнең күңелләрне күтәрә, шатланабыз, яратабыз кояш килгәнне. Яшьләр һава торышының үзгәрешен җиңел кичерсә, өлкән буынга авыррак туры килә. Алар сөйләвенә караганда күбрәк өйдә утырырга тырышалар. Һава торышы минем сәламәтлеккә зур йогынты ясый. Кан басымы шунда ук күтәрелә. Җәй битен ул китеп алынган җәй. Нишлисең, яңгыр да кирәк. Яңгырлар безгә зыянга булмас, игеннәр уңар. Погода менә җылынып китте, җәй килде. Бик кызыгып, менә йомышларыбыз төшә районга диңгелчә генә киенеп чыгабыз инде. Аллага шөкер. Давление инде ул карт кешенең гел үзгәреп тора. Анан нишләтеп тә булмый. Бер уни бер төшә картлык килде инде. Менә шулай. Дару кауып ибәрәбез. Киров өлкәсендә яшәүче Захаров Юрий күптән түгел генә Азов диңгезеннән кайткан. Нуратта да аны бу көннәрдә кояшлы җәй каршы алган. Бу җылы көннәр әле күпкә сакланыр дип ышаныч йөртә ул. Приехал с юга, вот, буквально вчера. Мин бу көннәрдә җылы яктан кайттым. Анда 36 градуска кадәр җылы. Нуратка кайткач, монда яңгырлар күп булды дип сөйләделәр. Хәзерге вакытта һава торышы минем өчен бик әйбәт. Балалар шатлана, су куйнып кына булмый. Менә алар белән фонтанга карарга килдек. Минем уйлавымча, уңышлы әйбәт булыр. Дарья Кириллова да җылы ел фасылын озак көткән. Бүген ул районның үзәк мәйданына нурлы кояш астында җәйнең тәмен тоеп уйнарга килгән. Были дожди и временами. Бик узакка сузылган яңгырлардан соң ниһаять кояшлы көннәр тотынды. Хәзер минем дусларым белән рәхәтләнеп уйный алам. Әти-әниләрем белән дә су куйнасым килә. Хотелось покупаться где-нибудь на речке с родителями. Я лето ждала теплый и жар. Мин җылы җәй көттем. Алдан көннәр салкын булса да, хәзер кояш кыздыра. Шуңа бик шатланам. Су куйнып туңдырма ашап була. Есть поесть мороженое. Сергей Улаев әйтүенчә, һава торышының үзгәрүе кешеләрнең табигатькә зыян китерү белән бәйле. Дожди, конечно, и... Яңгырлар, җил һәм хәтта ураган да булды. Бу кешелеккә табигать белән шаярырга ярамый дигән сигнал. Безгә уйланырга вакыт, әйләнә мөхиткә карата бик сак булырга. Табигатьне суларны пычратабыз. Шуңа үзгәрешчән һава торышы килеп чыга да инде. Врач-терапевт Татьяна Иванова сүзләренә караганда, хастаханәгә мөрәҗәгать итүчеләрнең якынча көненә 37 пациентның 18-е һава торышына бәйле сәбәпле сәламәтлекнең начарлыгына зарлана. Эссе кызуда һәм һава басымы югары булган чакта нинди киңәшләрне истә тотарга кирәклеге белән ул безнең белән уртаклашты. Нынешнее лето таково, что Быелгы җәй шартларын беренче булып сәламәтлеге һава торышына бәйле. Гипертониклар һәм йөрәк авырулы кешеләр авыр кичерә. Урамдагы һава басымы еш үзгәрү сәбәпле кешеләрнең кан басымы уйный. Дару эчүенә карамастан ул төшми дип зарланучылар да бар. Мондый очракта үзеңә карата бик игътибарлы булырга, даруның дозасын сәламәтлегегезнең торышыннан чыгып күләмен арттырырга яки киресенчә азайтырга. Не пить одну и ту же дозу лекарства, скажем, которую принимал ежедневно. Табигатьнең начар һава торышы юк диләр. Алайда һава торышы шартларының стабильләшүенә нуратларның өмете зур.